الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله وحبيبه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد Barça aləmlərin Rabbisi bolğan Allah Subhanahu va Taala'ga hamd sanalarımız, hər kürkə maqtavlıqlarımız bulsun. Allah Rabbimizin haqq elçisi Rasulü Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerine, anın ehli beytleri bilen sahabayı kiramlarına, hem kıyamet gününe kadar alarga ihsan bilen her türlü izgilikte yergen bendelerge de hayır dua selamlarımız ümmetin diyen küngüllerimizden toktavsız salavat-ı şerifelerimiz erişsin. Şehadet, guahlık, tanıklık kılan Allah'dan başka ilah yok, ibadetke haklı zat yok, ma'bud bil hak yok ikenligine, ul bar, ul bir Rabbimiz hanın şeriki tengdeşi yok. Hem şehadet, guahlık, tanıklık kılan, tahkik, dürüstlükte, çınlıkta Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ul Allah Rabbimizin kulu bendesi hem Resulü Peygamberi ikenligine ana yeniden de Rabbimiz Allah'ın hayır duası hem selamı bulsun. Allah Rabbul İzze kitabında ayta iman getirgen bendeler Allah Rabbigizga çen takvalık kılı bilen takvalık kılıgız hem öyle kürmegiz musulman bulmıçı. Min de sizni aziz kardeşlerim takvalık bilen vasiyet kılam. Allah Teala'ga güzel kol, söýüklü peygamberimizge layıklı ümmet, üzara imanlı kardeşler bulup yaşayıp cümle bizge Rabbul İzze Hazretleri nasip eylesin. Din mubinde bulgan aziz kardeşlerim, bugün bizniki Seyyidül Eyyam, mübarek Cuma günüdür. Şevval ayının 15. günü 1439. Hicri yıl. Allah Rabbul İzze bu günü yaşattıyken bizge de, sizge de, bütün Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmetine mübarek eylesin. Allah Rabbul İzze bu ibadetlerinin sir hikmetlerine eriştirsin, maksatlarına eriştirsin. Tasfiyetul kalp, kalplerimizni saflandırıp, tezkiyetul nefs, nefislerimizni paklap, terbiyetul ruh, ruhlarımızı terbiye etip, hem kalplerimizni söýüklü Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerinin güzel ahlak sıfatları bilen zinnetlep, anın ruhaniyetlerinden nasipli ülüşlü bolubuzni Allah Rabbul İzze müyesser eylesin. İki atna arasında bulgan günahlarımızga bu cuma ibadetlerimiz kefferat bulsun. Şunun üstüne 3 günlük günahlarımızı da Rabbimiz yarlıkasın. İnşallah bu ibadetlerini halis kalıplar bilen, samimi yürekler bilen üterge müyesser eylesin. Din mübinde bulgan aziz kardeşlerim, söýüklü Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'nin mübarek hadis-i şeriflerin, anın bizge miras bulup kaldırgan hikmetli sözlerin sizge takdim ite bu cuma gününde. An İbn Abbas radıyallahu anhuma kal, Hasbunallahu ve ni'mel vekil. قالها إبراهيم صلى الله عليه وسلم حين ألقي في النار وقالها محمد صلى الله عليه وسلم حين قالوا إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل رواه البخاري. وفي رواية له عن ابن عباس رضي الله عنهما قال كان آخر قول إبراهيم صلى الله عليه وسلم حين ألقي في النار حسبي الله ونعم الوكيل. Din mübinde bulgan aziz kardeşlerim, Abdullah ibn Abbas radıyallahu anhumeden Allah Teala üzerinden de atasından riza bulsun, ul şlay etdi. Anardan bu hadis-i şerif rivayet etile. Hadisinin ravisi ul bula. Allah bizge cite, yani hasbi Allah, yani hasbunallah, Allah bizge cite ve ni'mel vekil. Ul ni güzel, ni matur, ni kürklü vakil. Yani kimge tevekkül kılalar, kimge inanalar, kimge şanalar, kimge tayanalar. Bu anın songu sözüydü, kaçan anı utka taşladılar. Hem Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den de bu sözü idi. Müşrikler Сезгә каршы тупландылар, җыелдылар. Башыгызның чарасына карагыз. Әйткәндә, сөекле пәйгамбәребез әйтте. Шулай ук мусульманнарның иманнарын бу хәбәр арттырды. Һәм алар берлектә әйттеләр: Хасбуналлаһу ва ни'мал вакил. Аллаһ безгә җитәдер, һәм ул ни гүзәл вакил, ягъни Тәвәккүл кылырга, таянырга, ышанырга ни гүзәл Раббыбыз ул, әйттеләр. Һәм Бухаринең Абдулла ибн Аббас радыяллаһу анһумадан тагын бер башка риваятендә Абдулла ибн Аббас радыяллаһу анһума шулай әйтте. Утка ташланган заманда, вакытта Ибраһим алейһиссәламнең соң ахыргы сүзе иде, Аллаһ миңа җитәдер, ни гүзәл вәкил, хасби Аллаһу ва ни'мәл вәкил, дип риваять итә. Бу хадис шәриф имам Бухариның сахихында килә, Тәфсиру сура өлешендә. Бу хадисның рависы Абдулла ибн Аббас радыяллаһу анһу. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең дәдәсе, атасының ир туганы, ир кардәше Аббасның улыдыр. Аллаһ Тәгалә үзеннән дә атасыннан разый булсын. Аның әнисе Хадиҗа радияллаһу анһудан соң мусульман булган, беренче мусульманнардан булган Уммул Фадл Любаба иде. Аллаһ Тәгалә анардан да разый булсын. Ибн Аббас һиҗрәттән 3 ел элек, сөекле пәйгамбәребез мәгълүм булганча 622 елны һиҗрәт кылды. Менә шул вакыядан 3 ел элек Мәккәдә дөньяга килде, туды. Аны алып, сөекле пәйгамбәребезгә китерделәр һәм кочагына бирделәр. Һәм сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең авызында чәнәгән бер хормәне алып, аның авына куйды. Менә Ибн Аббасның тахник әйтелгән бу вакыйга сәбәпле, ягъни хормәне чәйнәп алып, Ягъни яшь туган сабый баланың авызына кую ул тахник мәрасименнән санала безнең шариатыбызда. Менә шуның белән ул мәшһүр булды. Бу хадис, бу вакыйа сәбәпле Аллаһ Тәгаләнең сәбәпле анарга ни бирде? Фазиләтләр, мәзиятләр, өстенлекләр, артыклыкларны. Шуннан соң аның өстенә сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Абдулла ибн Аббаска радыяллаһу анһумага ике тавык тапкыр, ике кәррә, ике мәртәбә, ике тынап дуа кылды. Менә шул дуаның бересе сөекле пәйгамбәребез әйтә иде: Аллаһумма и Аллаһ, син аны бөек алим, факих кыл һәм анарга Коръән өйрәт дип. Бу сәбәп белән Ибн Аббас радыяллаһу анһума хәзрәтләре Коръән Кәримне иң яхшы белүче сахабаларының бересе иде. Һәм үзенә тәрҗүмәнул Коръән, Коръәнне тәрҗемә итүче, Коръәннең сер хикмәтләрен белүче шундый ләкаб бирделәр, шундый кушамат бирделәр. Шул исем белән исемләделәр аны сахабаи кирам хәзрәтләре һәм табииннар. Өммәтнең иң Алимлары арасында булганы өчен Хибрул умма дип әйтә иде. Өммәтнең карасы дип, чернилы этой уммы. Һәм сөекле пәйгамбәребез алейхиссалату вассаламның бер хатыннарын, хатыннарыннан әниләребез, аның хатыннары уммахатул муъминун Мәймуна радияллаһу анһуның аның анасы Ибн Аббас радияллаһу анһуның туганы иде. Шуның өчен Ибн Аббас радияллаһу анһу бу сәбәпле Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең өендә кайбер кичәләрендә янында калып, аның фиалләре, хәрәкәтләре, амәлләре, ибадәтләрен, сүзләрен карап, тыңлап тора иде. Сөекле пәйгамбәребезнең вафатында дөнья бу фани дөньядан Рафикул А'ла иң өстен дустына кавышканга кадәр ул менә 13 яшендә иде шул вакытта. Ибн Аббас бик зирәк иде. Һәм дә аңы сәбәпле сөекле пәйгамбәребезнең мактавына лаеклы булды. Э, шәкертләренә бер көн тәфсир, бер көн сияр пәйгамбәребезнең тормышын һәм мәгази сугышлары хакында сөйли. Бер көн әдәбият, литература, башка бер көн араб мәшһүр сугышлары хакында булган китап Айямул Арабны укый иде. Һәм Абдулла ибн Аббасны бик сөйгән хәзрәти Умар аның карашларына бик хөрмәт күрсәтә иде. Һәм хәзрәти Али хилафәтендә, качан ул халиф булды, радияллаһу анһум, Басрада вали иде. Вали дигән губернатор әлегечә әйтсәк. бер өлешен үзе шәхсән тәкрарлары белән, кабатлары белән, кабатлаулары белән сөекле пәйгамбәребездән 1660 хадис шәрифнең рависы булды, риваять итте. Ибн Аббас радияллаһу анһума тормышының соңгы елларында күзләрен югалтты, ягъни сукырайды. Кайбер чынаклар, чыганакларга карата Кәрбәла фаҗиасы сәбәпле, кайсында Хәзрәт Хусейн радияллаһу анһуны шәһит иттеләр, шунарга өзелеп, кайгыртып, елап, ягъни сукырайды. Тәфсир ва фикъ гыйлемләрендә бер муътәбәр инсан иде, авторитет. Биргән фәтвалары мәшһүр. Һәм дә Абадидә дип аталган дүрт сахабаларының бересе, ягъни Абдулла ибн Аббас, Абдулла ибн Умар һәм шулар арасында дүрт зур алим сахабаның бересе иде. Менә Ибн Аббас хәзрәтләре һиҗрәтнең 68 елында милади белән исәпләсәк, хисапласак 687 елында Таифта 71 яшендә вафат булды, Аллаһ Тәгалә анардан разый булсын, радиаллаһу анһу. Менә аның вәсиләсе белән бу хадис шәрифне бүген без ишетәбез. Бу хадис шәрифне без ничек аңлыйбыз? Менә бу бөек сахаба Абдулла ибн Аббасның радиаллаһу анһу бу аңлатуында тәвәккүл упование дигән таяну, ышану, инану ның иң кыска һәм иң катгый бер ифадәсе выражениясе. Хасбуналлаһу ва ни'мәл вәкил. Аллаһ безгә җитәдер, һә ни гүзәл, ни күркәм вәкил, кемгә тәвәккүл, кемгә таянырга, кемгә ышанырга мөмкин. Бу сүзне Ибрагим алейһиссәлам һәм сөекле пәйгамбәребез алейһиссәламнең авызларыннан чыккан, мубарак телләре белән әйтелгән иң авыр чакларында, иң авыр вакытларында, иң авыр мизгелләрендә балар шул сүзләрне сөйләделәр. Без бу хадис шәрифтән шул нәрсәне өйрәндек. Һәм хадиста Ибрагим алейхиссәламнең Намруд тарафыннан мунҗаник дигән катапультага бер җиһазга утыртып утка ташлавы вакытында, икенчесе дә ислам тарихында Бәдру Сугра, кечкенә Бәдер сугышы телгә алынган бер вакыйга иде. Һәр икесе хакында Коръән Кәрим ишарәт итә. Коръәндә бу ике вакыйга хакында, Ибраһим алейһиссәламне утка ташлау вакыйгасы хакында һәм сөекле пәйгамбәребезнең шушы Бәдру Сугры кечкенә Бәдр сугышы хакында ишарәтләр бар. Ибраһим алейһиссәламнең утка ташлану вакыйгасы Коръән Кәримдә җентекләп бер җентекләп ачыклана Әнбия сүрәсендә 22 сүрәдә 51-нче 70-нче аяты кәримәләрендә. Һәм баштан э, бирелеп, ягъни баштан алып шул вакыйгага кадәр Ибрагим алейһиссәлам Аллага ышану эчендә иде. Һәм соң мизгелләрендә дә качан аны утка ташладылар, ул итминан, тынычлык эчендә иде, Аллага ышану эчендә иде. Качан аны ташладылар, качан ул җир белән күк арасында иде, Салафларның сүзләре буенча, радияллаһу анһу, анарга Җабраил алейһиссәлам әйтте, Ибрагим алейһиссәлам, синең нинди булса соравың бармы? Ул әйтте, син минем белән Аллаһ Тәгалә арасына керешмә. Хасбуналлаһу ва ни'мал вәкил, миңа Аллаһ җитәдер һәм ни күркәм вәкил. Менә шундый ышану, шундый тәвәккүл эчендә иде. Нәтиҗәсе, менә шушы тәвәккүл кайсы акылларны шаккаттыра, хайран хәлләренә ирештерә торган Нәтиҗәсе гүзәл булды, нәтиҗәсе бәхетле булды. Шушы бөтен нәрсәне яндыра торган ут сәренлеккә әйләнде. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтте: "Кулна я нар куни бардан ва саламан аля Ибраһим". И ут, син Ибраһим алейһиссәламгә сәренлек һәм сәламәтлек бул. Ягъни бер җәннәт бакчасына әйләнде бу ут. Чөнки Ва һуа аля кулли шәйин кадир, Аллаһ Тәгалә һәрбер нәрсәне эшләргә кодрәтле көченнән, куәтеннән киләдер. Мәсьәлә ана аңа, ягъни Раббыбызга ышану, инану, таяну һәм тәвәккүл итү. Һәм хәзрәтле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи вәсәлләм белән бәйле булган вакыйга исә. Али Имран сүрәсенең 170-173 аяти кәримәсендә ишарәт кылына. Һәм Ухуд мәгълүм булганча Ухуд сугышы булды. Ухуд сугышында 70 кеше шәһид булды. Һәм сөекле пәйгамбәребезнең дәдәсе Асадуллаһ Аллаһның арысланы, Сәйиду шуһада бөтен шәһидләрнең җәннәттә булган хуҗасы, юлбашчысы, җитәкчесе Хамза ибн Аби Талиб шәһид кылынды радиаллаһу анһу. Менә шул Ухуд сугышының соңында мөшрикләрнең үз заманында шул вакытта башлыгы булган Абу Суфьян бер елдан соң бер Бәдердә очрашырбыз дип пәйгамбәребезгә әйтә. Һәм пәйгамбәребез алейһиссәлам иншааллаһ Аллаһ Тәгалә теләсә дип җавап бирде. Һәм вакыт килгәндә Абу Суфьян Мәккәле мөшрикләрдән бер җамаатны, бер төркем кешеләрне туплый һәм дә көч белән, куәт белән Мару Заһран әйтелгән җиргә кадәр килеп, шунда аскарларын туктатып, чадырлар төзиләр, то есть военный лагерь ничек әйтергә. Менә фәкать Йөрәгенә Абу Суфиянның йөрәгенә, күңеленә курку керү сәбәпле, ахтык нәтиҗәдә, азакта, соңында нишләде? Мәккәгә кире кайтарга карар бирде. Шундый решение принял. Менә шул вакытта китием дигәндә Мәдинәгә китүче, китә торган бер кешене очрады. Ул кешенең исеме Нуайм ибн Мәс'уд. Кешеләре белән Мәдинәгә таба бара иде. Ул әлдә мөселман түгел иде. Абу Суфиян да әлбәттә мөселман түгел иде ул вакытта һәм Нуайм ибн Мәс'уд та мөселман түгел иде. Һәм дә мөселман булмаган Нуаймга Абу Суфиян әйтә, менә ал 10 дөя, 10 верблюдов. 10 дөя, 10 тәвә ал. Мәдинәгә киткәндә, Мәдинәгә барганда, бөек зур бер куәт, көч белән килделәр. Сине көтәләр. И Мухаммад дип әйт. Куркыт. Әйтте. Нуай Мәдинәдә, качан килә Мәдинәгә, сөекле пәйгамбәребезне ни хәлдә күрә? Сугышка әзерләнү хәлендә. Сөекле пәйгамбәребез сүз бирде икән дә, сүзендә тора иде, сугышка әзерләнә иде. Сахабалар да сугышка әзерләнә иделәр. Һәм Абу Суфьян ничек теләде, аның теләген Нуайм җиренә җиткезде. Абу Суфьян мәккәлеләр белән тупланып, җыелып килде. Сине көтәләр. Китсәгез, һичберегез кире кайтмас, дип мөселманнарны куркытырга теләде. Башта хәзрәти сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Аның белән бергә асхабул кирам, бөтен сахаба кирамнар радиаллаху анху, Аллаһ Тәгалә разый булсын. Аллаһга иман, ышану ны күбәйтеп, ягъни бу сүзләр иманнарын көчәйтте һәм әйттеләр: "Хасбуналлаху ва ни'мал вакил". Безгә Аллаһ җитәдер. Ни гүзәл вакил. Әйттеләр һәм әйткән сүзләренә карата хәрәкәткә керештеләр, ягъни сугыш юлына чыктылар, җиһад юлына чыктылар. Менә Бәдер урыннарына килгәндә, дошманның күптән шул җирләрне ташлап китүләрен күрәләр. Һәм пәйгамбәребез шунда тукталып, сәүдә итеп, тиҗарәт итеп, соңыннан Мәдинәгә кайталар. Менә Ибн Аббас радияллаһу анһуманың бу риваяте бер яктан, бер тарафтан тәвәккүл һәм якын, твердая вера, нык иман, тәвәккүл һәм якын пәйгамбәрләрнең тормышларында, хаятларында нинди урын тоталар, какое место занимают, шуны күрсәтә. Башка яктан, башка тарафтан фәүкул ада, адәттән тыш бөек бер дәрәҗәгә, сәвиягә ирешүенә игътибарыбызны җәлеп итә. Һәм бу сәвиягә ирешергә иманлы кешеләрне дә кызыктыра. Бездә дә шундый тәвәккүл, шундый якын булсын. Без дә шул ук дәрәҗәгә ирешик. Чөнки Коръән Кәримдә Аллаһ Тәгалә әйтә, Әстәгыйзу билләһ, "Ва лакад кана лакум фи расулиллаһи усватун хасана". Дөреслектә Аллаһның Расуле Мухаммад алейһиссәламдә сезнең өчен гүзәл, матур, күркәм нәрсә, нәмунә, мисал, күчергеч бар. Намаз укуда гына түгел, менә шундый батырлыкта, шундый тәвәккүлдә, шундый якын дәрәҗәләрендә. Һәм бу хадистан без нәрсә өйрәнергә тиешлебез? Иң беренче, шундый авыр, ничек әйтергә, критическое время, форс-мажор дип әле әйтә, шундый авыр, шундый читен, шундый мәшәкатьле вакытларда Аллаһга тәвәккәл кылу, таянуның кыйммәтен, кадерен, дәрәҗәсен күрсәтә. Икенче тәвәккүл шундый курку, әйтик, паника вакытында салкын канлык, хладнокровие һәм Аллаһга ышануның бер чишмәсе, бер ничек әйтергә, көч-куәт алу урынысыдыр. Һәм дә әле ничек әйтәләр, пропаганда һәм салкын сугыш, холодная война вакытында Аллаһга ышану җәмгыятьнең сәламәт булуына бер сәбәп була. Һәм Коръән Кәримдә аңлатылган кебек, нәрсә ул тәвәккүл? Пәйгамбәрләрнең хаятында, тормышларында нинди әһәмият һәм ул тәвәккүл нинди юлларга мәйдан ача, нинди яңа сәхифәләр, нинди яңа манзаларга офыкларыбызны киңәйтән, киңәйтүне безгә өйрәтә. Аллаһ Раббул Иззә безгә дә шушы сөекле пәйгамбәребез алейһиссәламнең һәм Ибраһим алейһиссәламнең, чөнки Аллаһ Тәгалә әйтә, Ибраһим алейһиссәламдә дә сезнең өчен гүзәл үрнәк бар. Усва хасана. Өлешле булуыбызны насыйп итсен. Безнең дә йөрәкләребезне, калебләребезне кайсын Аллаһ Тәгалә карый, шушы тәвәккүл хисләре белән тутырып, гүзәлләштереп, шундый батыр инсаннар булуыбызны җөмләбезгә насыйп итсен. Баракаллаху лана ва лакум фил Куръанил азим ва нафа'на ва iyyakum би аяти ва зикрил хаким ва акулу кавли хаза ва астагфируллаха ли ва лакум. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة ما يطيع الله تعالى ورسوله فقد رشد ومن يعصهما فإنه لا يضر الله شيئا ولا يضر إلا نفسه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما Dürüstlükdə Allah Teala həm onun barça firiştələri salavat etərlər söyüklü Peyğəmbərimiz Muhammed sallallahu aleyhi və səlləmgə. Siz də iman getirgən bəndələr, anarga salavat aytу белән буйсынып сәламләгез. Аллаһ Тәгалә сөекле пәйгамбәребез Мухаммад алейһиссәламгә өммәтең дигән күңелләребездән шушы Сәйдул Әйям көнендә салаватларыбызны, сәламләребезне, иң изге теләкләребезне ирештерсен һәм аның өммәте булып яшәтсен, өммәте булып бу дөньядан китүебезне насыйп әйләсен һәм кыямәт көнендә аның мактаулы байрагы астында, ливаул хамд астында туплап, шафааты белән хөрмәтләп, аның белән җәннәтләрдә дә бергә булуыбызны муяссәр итсен. Ва акулю каули һаза ва астагфируллаһа ли ва лакум. Шул сүземне әйтеп, мин Аллаһ Раббул Иззадан үзем өчен, сезнең өчен ярлыкавын сорыймын. Ва акимус сала, җомга намазын рәхим итеп торгызыйк. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allah.